Devam итәбез. Экраннар алдына үзенең 35 яшьлек юбилейлы туган көнен каршы алучы. Иске Кулатка бистәсендә туып үскән. Бүгенге көндә Сызрань шәһәрендә гомер кичерүче якташыбыз Багдалов Руслан Ринат улын чакырып алабыз. Аны матур юбилей тантанасы белән ихластан яраткан тормыш иптәше Мадина Рустамовна, балалары Дамир, Тимур, әнисе Гөлҗиһан Рязаповна, абысы Фәнис, апасы Римма, балалары Денис һәм Диана, апасы Галия Рязаповна балалары белән, абысы Шамил, тормыш иптәше Наилә котлыйлар. Безнең якыныбыз 35 ел элек тәүге авазын дөньяга салган иде. Балабыз тугач без шатландык, канатланып йөрдек. Чөнки ул безнең киләчәктә таянычыбыз да, терәгебез дә булыр дип өметләндек. Аны нәселебез дәвамчысы итеп күрдек. Тиешле тәрбия биреп, чын ир-атларча үстерергә тырыштык. Аллаһ Тәгалә бүләк итеп безгә бик акыллы килен дә бирде. Улым белән киленебез бик матур гомер итәләр. Безгә 2 гүзәл чәчкәләрне, 2 оныгыбызны бүләк иттеләр. Алар икесе дә шул кадәр татлы алмалар ки, сыкланып туя алмыйбыз. Кадерлебез безнең, яраткан улыбыз, сөекле тормыш иптәшем, әткәебез, энебез һәм абыебыз. Бүген сиңа 35 яшь тула. Бу тормышның, гомерләрнең иң дәртле, иң гүзәл мизгеле. Киләчәктә барлык алдыңда куйган хыял максатларыңа ирешеп, гаиләңдә тынычлык, бәрәкәт тантана итеп яшәргә насыйплар кылсын. Эшеңдә казанышларың биек булсын. Онытма, төрле чакта да сиңа терәк булып торырга без хәзер. Сөекле ирем, мин бик шат сине бу тормышта очратканыма. Син мине бәхетле итеп, чын мәгънәсендә ышанычлы гаилә башлыгы була алдың. Балаларың да сине үлеп яраталар. Бергә яратышып, алтын һәм бриллиант туйларыбызга кадәр барып җитик сөеклем. 35 тула бүген, иң якын кеше безгә. Шуңа күрә микән әле шатлыклы бүген безгә. Дәртле һәм канатлы чагың, дөрләп кенә яшисе, бу дөньядан ямен табып, тәмен татып яшнисе. Синең белән гомер буе булса идек бәхетле, язсын 100гә кадәр яшәп тоерга ла рәхәтне. Син газиз ул, булдыклы ир, иң кадерле әтидә, ышанычлы туган һәм дус, бар сыйфат бер кешедә. Елларыңда синең зинһар киртәләр очрамасын, бәла-каза, кайгы-хәсрәт өегезне тапмасын. Котлап юбилеең белән олы бәхет телибез. Синнән дә якынрак кеше безнең өчен юк дибез. Хөрмәтле Руслан, якыннарыгыз юбилеегыз белән котлап ихластан бары бәхет телиләр. Без дә бик теләп кушылабыз һәм сезнең хөрмәткә матур җыр юллыйбыз. Бәләкәшем минең, көтеп алган күңел кошым минең, бәхет тәүфыйк бирсен Аллакаем. Син бит минең таянычкаем, бәхет тәүфыйк бирсен Аллакаем. Син бит минең таянычкаем. Бәллүр бишекләрдә үсәрсең, ир җегеткә булып җитәрсең. Хезмәтләргә китәрсең, дөньяларны гизәрсең, лашында яшәп кына кайтып җитәрсең. Хезмәтләргә китәрсең, дөньяларны гизәрсең, лашында яшәп кына кайтып җитәрсең. Эх, син улым, улым, улыкаем, кояш нурым, аем, йолдызкаем, очар канат, кайларың сынмасын, гомеркәең тик шатлыкта усын. Очар канат, кайларың сынмасын, гомерең тик шатлыкларда усын. Бәллүр бишекләрдә үсәрсең,
жигерткәе булып җитәрсең. Хезмәтләргә китәрсең, дөньяларны гизәрсең, лашындай ұшып кына кайтып җитәрсең. Хезмәтләргә китәрсең, дөньяларны гизәрсең, лашындай ұшып кына кайтып җитәрсең. Эх, син улым, син улгынам, киләчәктә терәгем булгына. Көч һәм гайрәт булсын юлдашларың, ышанычлы булсын гел дусларың. Көч һәм гайрәт булсын юлдашларың, ышанычлы булсын дусларың. Бәллүр бишекләрдә үсәрсең, ир җигерткәе булып җитәрсең. Хезмәтләргә китәрсең, дөньяларны гизәрсең, лашындай ұшып кына кайтып җитәрсең. Хезмәтләргә китәрсең, дөньяларны гизәрсең, әмияти диеп кенә кайтып җитәрсең. Хезмәтләргә китәрсең, дөньяларны гизәрсең, лашындай ұшып кына кайтып җитәрсең. Хезмәтләргә китәрсең, дөньяларны гизәрсең, лашындай ұшып кына кайтып җитәрсең.